Бүгін жымға 27 сентябрь эфирда Соба доқынары телевидениесі. Отна информацион студиясында сізні мен Райля Ғалявіні сәлемлейм. Хайырлы кеш, бүгінгі шығарылышының мөһим темалары. Соба қобақлары бәліш ішінде әби бабайдан алып ішші хөнерләр қияфәтінде, аңа урын сәхнә түрінде. Райондашылар белән 15-ші тапқыр қобақ бәйрәмен гөрләттек. Урманчы ветераннарның Соба урманчылығында үз аллеялары болды. Лесхозға республиканың урман хуҗалыгында эшләп, лайыклы ялга киткән өлкәннәр килде. Татарстан Республикасы волейбол федерациясы кубогына финал ярышлары Соба районында узды. Хәзер барса турында тулырак. Балаларыбыз безнең киләчәгебез. Шөкер, алар бүген тыныч, матур, җитеш тормышта яшиләр. Белем алу өчен дә бик күп шартлар тудырылган. Балалар бакчаларыннан ук инде сабыйларыбыз заман технологияләрен үз эченә туплаган программа нигезендә тәрбияләнәләр. Нәкъ менә балалар бакчаларында балаларның шәхес булып формалашуына беренчел нигез салына. Һәм төп белем, тәрбияне дә бирде, тәрбиячеләр бирә. Бүген Россиядә тәрбияче һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларга белем бирүче укытучылар көне билгеләп үтелә. Районыбызда хәзерге вакытта балалар бакчаларында 251 педагог тәрбияче эшли. Аларның мактаулы хезмәте турында алдагы хәбәрдә. Шәмәрдән авылында урнашкан Салават күпере балалар бакчасы балаларга белем һәм тәрбия бирүдә алдынгы учреждениеләрнең берсе. Тәрбияче педагоглар балалар белән чын күңелдән яратып, һәрберсенең характер үзенчәлеген исәпкә алып, заман таләбен алга куеп эшли. Боя, җил югы, караңыз әле чишектеме? Әйтик, менә дөньяны танып белү балаларга саф һавада уйнаганда да өйрәтелә. Бакчаның уртанчылар төркеме малай кызлары тәрбияче апалары Гөлназ Бәшәрова белән махсус прибор ярдәмендә җилнең тизлеген ачыкларга, компасның тормышта ни өчен кирәклеге хакында өйрәнә. Папочка, этот пальчик, мамочка. А это кто? Иң авыр һәм мактаулы һөнәр ниди дисәләр, бер сүзсез балалар тәрбиячесе һөнәрен атарга буладыр. Чөнки әти-әни куеныннан чыгып, үзенчә тәтелдәүче, азмы-күпме һөнәрләре булган сабыйларны курыкмыйча яңа тормышка җитәкләп алып керүче нәкъ менә ул. Дөньяны танып белә башлауга юл салучы да тәрбияче. Ребятки, оказывается, у Карпуши сегодня день рождения. Эльмира Мәзгутова бу һөнәрне инде 30 ел тугры калып эшли. Шушы көннәрдә генә үзенең 50 яшен билгеләгән тәрбияче заман белән бергә балаларның белемгә омтылышы да нык үсеш кичерә ди. 1989 елда Арча көллиятын бетереп, шушы Шәмәрдәнгә Салават күпер балалар бакчасына эшкә килдем. Шушы 89 елдан бирле инде 30 ел шушы балалар бакчасында хезмәт итәм. Үз эшемне бик яратып эшлим, балаларны бик яратам. Балаларны яратсам булай 30 ел эшләп булмас иде. Хәзер инде бик күп яңа технологиялар, аларны кулланып эшлибез. Бакчабызда моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Балалар белән эшләүнең авырлыгын күрмим инде мин. Һәрберсенең үз җае бар бит аның. Алар сабый бит әле, һәрберсенә якын килеп була. Кичкенәдән аларны тәрбияләп үстергәч, без бит инде кичкенәдән алып, мәктәпкә хәзер аларны чыгарабыз. Шуңа күрә аларның кичкенәдән һәрберсенең характерын белеп, һәрберсенең үз киен беләбез. Менә сезнең үзегезнең ничә чыгарылыш булды менә шушы 30 ел эшләү дәверендә? Ничә группа бала чыгардыгыз тәрбияләп? 6 группа чыгардым. Һәрберсен шул кичкенәдән алып, ясилкадан алып, мәктәпкә хәзерләп чыгарабыз бит. 6 группа чыкты. Менә аларны хәзер иң беренчеләр инде үсеп тә беткәндер. Сез аларны таныйсызмы? Аларны сезне күреп таныйлармы? Менә мин аларның инде менә үсеп биткәннәрнең инде балаларын да үстереп чыгардым, андыйлар да бар. Балаларның мәктәпкә хәзерлек төркеменең иң яраткан шөгыле ул робот техникасын җыю, төзү. Һәм бу шөгыль бүген акыл үсешен арттыруда төп юнәлешләрнең берсе. Bu машина нормально резинасы юк инде, потому что бывает иреле. Давайте подкаст. Нинди машина? Каты йөритегән. Каты йөритегән машина. Моны син үзең төзедең индеме? Сиңа шитен булмадымы сол төзергә? Юк, 2 көн кирәк иде төзергә. Кичә и бүген. Мин ясадым зеркало. Это ромбик. Без аны ясадык Рамиля белән. Он самый красивый. Бу комбайн без төзедек. Сначала без куйдык, тагымеш и другие, что
остальные, и мы и без очень старались, и не могли фары. Конструкторлар иле сабыйларны әнә шулай яңа һөнәрләр үзләштерүгә этәрә. Алар бүген үз куллары белән ясаган уенчыклары белән шиксез горурланалар. Роботехника белән эшләү балаларга бик кызыклы, алар бик кызыксыналар. Хәзерге заман баласын бит аның теләсә нәрсә белән шаккатырып булмый, әмма балалар бакчасында роботехник конструированиегә кайткан яңа әсбәпләр, яңа конструкторлар дип әйтәләр, роботлар, роботехниклар кайткач балалар инде бик кызыксынып, бик рәхәтләнеп, аларга кайсы берсенә бөтенләй өйрәтү дә кирәкми, кайсы берсе үзеннән дә чыгып шундый кызыклы конструкциялар төзиләр. Бу инде алда балаларга инженер кебек, архитектор кебек белгечлекләрне сайларга, юл алырга ярдәм итә дип уйлыйм инде мин. Уртанчылар төркеменең иң сәләтле кыз малайлары көзге бал бәйрәменә әзерләнә. Музыка белгечләре Венера Гарифуллина, Искәндәр Заһидуллин һәм Наиля Лотфуллина аларны менә шулай төрле уен коралларында уйнарга өйрәтә. Кечкенәдән музыка телен аңларга төшендерү шулай ук зур көч таләп итә. Һәм моңа әлбәттә һөнәреңнең чын остасы булырга кирәк. Ә менә монысы психолог бүлмәсе. Ландыш Нигъматуллина балаларның яраткан шигырьләрен үстерүгә һәм шулар аша күңел халәтләрен дөрес юнәлештә тәрбияләүгә игътибар бирә. Ел башын инде без уку ел башын башлап җибәрәбез диагностика белән. Диагностика үткәргәннән соң балаларны бүләбез инде группаларгамы, әллә инде индивидуаль занятияларгамы. Индивидуаль занятиялар барган вакытта инде без балаларны күбрәк уен формасында бара бит инде күбрәк познавательный процессларны арттыру өчен төрле уеннар белән, төрле заданиялар белән эшне алып барабыз. Аларга бик ошый, бик кызыклы. Әмма инде групповой занятиялар алып барабыз, профилактический занятиялар алып барабыз. Аларны инде шушы бүлмәдә алып барабыз инде. Һәм инде әтиәниләр белән дә эшне бик тыгыз бара безнең. Аларда инде собранияларны үткәргән вакытта дагы мондый гади итеп кенә үткәрмибез. Тренинг формасында алып барабыз. Аннан соң еш кына без әтиәниләр белән балалар белән берлектә занятияларны үткәрәбез. Балаларга да бик ошый, әтиәниләргә дә бик ошый һәм аларның мөнәсәбәтләрен тагын да арттыра. Логопед Фәймә Габдрашитова исә балаларның сөйләм телен ачу һәм аны үстерү белән шөгыльләнә. Моның өчен ул кул моторикасы эшчәнлегенә басым ясый. Салават күпере бакчасының иң зур өстенлеге үзенең шәхси бассейны булуда. Биредә балалар 2 яшьтән алып бакчада тәрбияләнү дәврендә шөгыльләнә. Инструктор Альбина Шамилова сабыйларга суда үз-үзләрен тутарга, хәтта төрле стильдә йөзү серләренә дә төшендерә. Гомумән 1991 елдан бирле эшләүче бу балалар бакчасы райондагы мәктәпкәчә учреждениеләре арасында 4нче урынны били. Төрле бәйгеләрдә катнашып, тәрбиячеләре дә зур уңышлары, осталыклары белән дан тота. Бүгенге көндә безнең 233 бала йөри, 12 группада, 64 сотрудник, 26 шуның педагог. Педагоглар барысы да югары белемле. Бүгенге көндә балалар бакчасында бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. 2018 елда біз иң яхшы билингваль балалар бакчасы грантына лайык булдык. 2018-дә шулай безнең Зиядинова Алия Рануровна, воспитатель года 2018-та Соба муниципаль районында 1нче урын алды. 2 весна 2018-дә шулай Министерство экологии безнең грамотасы белән бүлекләде, 1нче урын алдык республикада. Бүгенге көндә безнең бөтен тәрбиячеләребездәге тәҗрибәле, актив, эзләнүчән. Безнең менә тагын без Орша клиентының стажировочный площадкасы булып торабыз. Безнең ой саен стажировкалар үтеп тора. Һәрбер 26 педагогында шунда һәрберсе катнашалар. Ул бик нык әзерлекне, профессионализмны таләп итә. Шунлыктан безнең курыкмыйчы кызлар һәрчак җиңсезганып, үз эшләрен яратып эшлиләр, башкаралар. Шул уңайдан ихлас күңелдән барлык хезмәткәрләрне профессиональ бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Хөрмәткә лаек хезмәтләрендә иҗади уңышлар, сабырлык, күбрәк акыллы һәм сәләтле балалар, гаиләләрендә тынычлык, иминлек, үзләренә һәм якыннарына ныклы сәламәтлек телим.
Dünyalarыбыз тыныч, туар таңнарыбыз һәрчак якты, бары юлларыбыз ак булсын. Бәйрәм көннәрендә алар менә шулай үз балалары кебек яраткан сабыйлары белән бергә аларны тәрбия итеп хезмәттә каршы алалар. Сабырлык, мәрхәмәтлелек кебек сыйфатлар аларга һәрвакыт юлдаш булсын. Соба кабаклары даны елдан-ел киң яңгыраш ала һәм бу гигант яшелчәне бездә генә шулай зурлыйлар кебек. Кабак табын түрендә, кабак сәхнә түрендә. Районда шаулап-гөрләп кабак бәйрәме үтте. 15нче мәртәбә оештырылган традицион бәйрәмебездән Гөлшат Галиәкбарова хәбәре. Моңа кадәр Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе кабак бәйрәмен һава торышына бәйле рәвештә төрле урыннарда үткәрде. Лесная сказка күңел ачу комплексында үткәрү идеясе дә каршылыкка очрамады. Билгеләнгән сәгатьтә автобуслар йөреп торды. Монсы өлкәннәр өчен аеруча да кулай булды. Искиткеч матур табигать, комплексның уңайлылыгы оештыручыларда да, катнашучыларда да яхшы тәэсирләр генә калдырды. Кабак бәйрәмен 15 ел инде без үткәрәбез. Без аны район үзәгендә, үзәк мәйданда үткәрдек. Халык анда бик яратып килә иде. Быел әлбәттә бәйрәмне үткәргән вакытта куркуга калдык. Шушы Лесная сказка күңел ачу үзәгенә килерләр микән халык, ничек алып килербез микән халыкны дип. Менә бу курку шөбһәләр инде алар бүгенге бәйрәм башланып киткәч юкка чыктылар. Автобусларга утырып халык бик рәхәтләнеп бу майданга килде. Бу майданда рәхәтләнеп табигать белән хузурланырга мөмкин. Урманга карыйсың, суга карыйсың, монда шул ук вакытта зоопарклар бар. Аннан соң монда сарык көтүе дә йөри, кошларны күрергә мөмкин, полосалар һәм агачлар бөтенесе белән хузурланырга мөмкин. Әмма ләкин табигать белән генә хузурланып кабак бәйрәмен үткәреп булмый бит әле. Кабак бәйрәмен үткәрү өчен халыкның килүе кирәк. Һәм бигрәк тә кабак бәйрәменә композицияләр, без язган номинацияларга туры килерлек итеп әзерләнеп килергә кирәк. Мин бик зур рәхмәтле авыл җирлекләре башлыкларына, алар оештырганнар. Аннан соң мәктәпләргә, ясли бакчаларга, иң зур рәхмәт мәдәният йортында эшләүчеләргә. Кайсы гына мәдәният йортын алмайык, һәрбер мәдәният йортыннан зур хәзерлек белән килгәннәр. Композицияләр дисеңме, үзешчән сәнгатьтә катнашучыларның концертлары дисеңме, агит бригадалар дисеңме, булар ис китмәле. Менә Казан каласыннан бик күп кенә журналистларым килделәр. Алар барысы да видеога төшереп, телефонга төшереп йөриләр. Шушындый хикмәт бары тик Сабада гына дип безнең күңелебезне күрәләр. Безгә рәхмәт әйтәләр. Әлбәттә, мондый сүзләрне ишетү минем үземә дә бик күңелле. Кабак бәйрәме ел сайын үзенчәлекле композициялары, күзнең матур, якты төсләре, күз камашырлык матурлык белән истә кала. Байлар Сабасындагы балалар бакчаларының бәйрәмне югары дәрәҗәдә үткәрүдә хезмәте бик зур. Мәсәлән, Кыңгырау балалар бакчасының тыква полисы бик заманча итеп эшләнгән иде. Шатлык балалар бакчасы кабактан эшләнгән аш суларының муллыгы һәм фотозоналарының үзенчәлекле булуы белән җәлеп итте. Алар ясаган кулшатыр, зонтик белән фотога төшүчеләрдә бик күп иде. Балачак балалар бакчасы турында аерым әйтәсе килә. Аларның Городецкая роспись белән бизәлгән кабаклары һәм 7 килограммнан артык булган зур тортлары, тел йотарлык бәлешләре игътибарны җәлеп итте. Без инде барсына да игътибар иттек, чөнки ашау ризыклары бик күп төрле иде. 30 төрле ризык әзерләдек. Безнең тортта 7,5 кило торт пешердек. Бакча коллективы кызлары белән берлектә шулай ук бик зур бәлеш пешердек һәм башка төрдәге ризыклар алып чыктык. Шулай ук бик зур узган ел без иң зур кабак номинациясендә җиңү яулаган идек. Быел кабагыбыз бик зур үсмәде. Шуңа менә фотозонада бик зур итеп кабакны ясап куйдык. Шулай ук без Городецкий роспись белән бик матур итеп кабакларны бизәдек. Балаларга, менә безнең халыкка шушы халыкның иҗатын күрсәтергә, без инде бер елны бер төрле, бер елны икенче елны икенче төрле бизәкләр алырга тырышабыз. Быел менә шушы Городецкий росписьны алырга уйладык, чөнки аның төп өлеше, основасы дип әйтик инде сары төс, оранжевый төс, калганы бизәк төшерү инде менә нәкъ кабакка туры килә, калганы кешенең үзенең фантазиясеннән, кеше ничек күрә ала, кеше ничек үзе хисләнеп ясый ала, шуны ясый инде.
Кабак бәйрәменә районның мәдәният хезмәткәрләре ел сайын әзерлек белән киләләр. Авыл буенча йөреп зур кабакларны барлыйлар, төн йокламыйча тәмнүшкәләр пешерәләр, шул арада фотозоналарда ясыйлар. Фотозона ул замана җимеше, сатыш мәдәният хезмәткәрләре әзерләгәне бигрәк тә матур иде. Без безнең гаиләдә кабак үстермибез, ләкин безнең сатыш авылы халкы бик күп кабаклар үстерә. Без инде менә сатыш буйлап иң зур кабакларны, иң матурларын диеп эзләп йөрдек. Менә шушы бәйрәмгә без 3 көн буе әзерләндек. Иртәдән алып кичкә хәтлек дип әйтәсем килә инде. Безнең ни шатлык, үзебезнең тех персоналларыбыз менә шундый сәнгатькә гашык кешеләр. Менә бүген әлеге йөзләрне безнең газ операторыбыз ясаса, менә бу матур фотозоналарны үзенең бакчасында үстергән матур чәчәкләреннән тех персоналыбыз Сабирова Гүзәл апа ясады. Кабакның мин үзем бик файдалы дип саныйм. Әле менә бүгендәген әнием өйдә матур тәмле иттереп кабак бәлешләре пешереп калды. Кабак пирожкилары дип әйтик инде. Мин үзем инде кабактан сокларын ичәбез, аның ясап, бик файдалы дип саныйбыз. Һәм инде бүтәннәргә дәген киңәш итәр идек кабак ризыклары ашарга. Шыңар мәдәният йорты әзерләгән күргәзмә дә шәп булды. Кабак бәйрәменә авыл халкының бердәм әзерләнгәне әллә каян күренеп торды. Быел безнең Шыңар җирлегендә туфраклар кабак үстерү өчен чынлап та бик уңдырышлы. Аеруча су буйларында, бакчаларда бик матур булып, зур булып, олы кабаклар үсә. Быел да кабак уңышы бик мул булды. Менә без бүгенге бәйрәмгә шушы кабактан тәмле ризыклар пешереп, төрле матур эшләнмәләр ясап алып килдек. Безнең авылыбызда бик күп кабак үстерүчеләр күп индалар. Менә шуларның берсе Ибрагимова Кадирия апа, Набиуллина Диләрә бик күп итеп кабак үстерә. Шулай ук менә Вафина Хатима апа бик күп итеп кабаклар үстерә. Уңган булган бакчачылар индалар. Шулай ук Мухаммедов Марсил абыйлар хуҗалыгында бик күп матур кабаклар, олы кабаклар үсә. Безнең Шыңарда кабакны шуның хәтле күп үстерәләр, мин үзем дә үстерәм. Менә безнең күршебездә генә безнең туган апайлар тора инде. Әнинең сеңлесе. Минем иптәшем мәрхүм әле исән вакытта ул шулай аларның кабаклары безнең якка чыгып үскән. Кабак бит шулай да хәерсез име? Монда утыртасың икенче җиргә хәле сузыла. Төнне белән нинди тавыш икән дип карасам, минем иптәшем бакчаның икенче башыннан кабак тибеп менеп килә. Нишисең дим? Ник безнең якка чыгып үскәннәр алар ди. Икенче көнне туган апайга әйттем, туган апай мәйтәм кабакларыңыз җыеп, минем иптәшем бүген алар белән футбол уйнады дидем. Менә минем двоюродныем Нури Ахметов Рафилләр индеме? Менә алар ел сайын 3 машина кабак алалар. 3 машина бит ул. Аның ниндиләре генә юк, бил шуның хәтле зуры бар, 50 кило булыр дип торадыр. Алып менәргә иренде инде ул аны, 50 килолык кабаклар монда ел сайын була инде. Бер кабактан ди былтыр ди 12 чиләк ди бузауларга ди, менә 12 чиләк чыкты ди. Менә шундый зур кабаклар була. Җырлык кабак турында, җырласак кабак турында, рәхәт була күңелгә. Кара күз, кара каш, кабак төсле минем баш, бу тикле күреп кабакны әйләнде шул минем баш. Кара күз, кара каш, кабак төсле минем баш, бу тикле күреп кабакны әйләнде шул минем баш. Кабак бәйрәмен тамаша кылырга килгән кунаклар да күп булды. Район халкы, төрле төбәкләрдән коллегалар, журналистлар бәйрәмне кызыксынып күзәтте. Иң зур кабакны ошыклау айрыша да мавыктыргыч булды. Үлчәү яны кайнап торды. Бәйрәм күрке иң зур кабак хуҗасы исә Лесхоз бистәсеннән Рәсүлә Гыйзатуллина булды. Ул үстергән кабакның авырлыгы 41 килограммнан да артык иде. Бәйрәмне тамаша итүчеләр исә безгә бик ошады дип үз фикерләре белән уртаклаштылар. Кабакта үстерәм, кабакның файдасын да күрәм. Бик хөрмәт итәм кабакны. Витаминнар күп бит анда. Бигрәк тә бауыр авыртканда бик файдалы. Кабактан бүккән әзерләмә, һәрбер буткага кабак салам, әз генә булса да, һәр буткага. Бик зур рәхмәт оештырганнар. Бер нинди тоткарлыксыз автобус алып килде. Бик күңелле, бик рәхмәт оештыручыларга.
бик ошады. Йөреп чыктым, нинди генә нәрсәләр ясамаганнар. Шак ката торган, хайран калдым. Соңыннан бәйрәм җиңүчеләрен Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов тәбрикләде. Көндезге сәгатьләрдә үк башланган бәйрәм кичен дискотека белән тәмамланды. Өлкәннәр көне якынлашканда районыбызда төрле чаралар программасы эшләй. Шул кысаларда лесхозда да матур очрашу оештырылды. Саба урманчылыгы эше белән танышырга дип республиканың урман хуҗалыгы министрлыгы ветераннары килде. Без дә аларның сәяхәтләре шаһитләре булдык. Тулырак киләсе хәбәрдә. Яшь урманчылар урман эшен кичкенәдән белеп, өйрәнеп үсүче лесхоз урта мәктәбе укучылары бүген эпитоз белән урман эшенә бар гомерләрен багышлаган мөхтәрәм кунакларны каршыладылар. Сабинские ребята, мы трудяги, муравьи. Больше дела, меньше слов, только так у муравьев. Мы молодое поколение, без нас идти вперед нельзя. Бу төркем төрле елларда республиканың урман хуҗалыгы министрлыгында хезмәт куйган ветераннар. Әлбәттә, аларга эш чорында эшлекле сәфәрләр белән Саба урманчылыгында еш булырга туры килгән. Ул вакытлардан соң бик күп сулар аккан. Яңалыклар еллар белән түгел, көнләп арткан. Гомерләрен урман эшенә багышлаган өлкәннәргә бу тармактагы үсеш, үзгәрешләр бик кызык һәм мөһим. Саба урманчылыгын заманның иң алгарышлы оешмасы дию һич кенә дә арттыру, күпертү түгел. Моның шулай икәнен ветераннар үз күзләре белән күрделәр, үз сүзләре белән дәлилләделәр. Кунакларга лесхоз буенча тәэсирле сәяхәт оештырылды. Саба урманчылыгы директоры Васил Гыйзатуллин барысы белән дә үзе таныштырып, озатып йөрде. Ветеран урманчылар иң элек селекция орлыкчылык үзәгендә булдылар. Биредә ылыслы агачларның орлыктан тишелдереп, үсү процессының барлык стадиялары белән таныштылар. Менә бу нарат, шыршы үсентеләре быелның июль аенда утыртылган. Бер теплицада 4 миллион кәлшә. Мондый теплицалар биредә 4. Аларның өчесендә 12 миллион агач материаллары җиргә күчереп утырту өчен әзерләнә. Һәм бу нәни агачларның барысы да 1 елга кадәр биредә үстерелгәннән соң урман яңарту өчен утыртыла. Үсентеләр Европа буйлап тарала. Гүзәл ханым Файзрахманова 25 ел республиканың урман хуҗалыгы министрлыгында сәркатип булып эшли. 4 министр белән хезмәттәшлек итәргә туры килә аңа. Ул елларда күп меңне Сабага чакырулар кабул итсәм дә, биредә булу насыйп булмады ди. Шуңа да бүгенге очрашудан шиксез канәгать. Моңарчы мин бик күп сүзләр ишеткәнем бар. Лесхозның үскәнен, зур эшләрен үткәргәннәрен, хәзер үз күзләрем белән шуларны күрдем. Күреп сыкланам. Бик зур эшләр, масштабный менә зур күп сеянсылар утыртканнарына исләрем китте. Шуның хәтле лесхозның үскәнен Нургали Минханович күрсә, үзе дә бик шатланыр. Чөнки мин аның белән беренче елларны эшләгән вакытта аның белән таныш идем. Һәм ул вакытта мине чакырдылар, инде кунакка килеп китәргә насыйп булмады. Менә быел Аллага шөкер үз күзләрем белән күрдем шуларны. Лесхозда эшләгән кешеләр бик тырыш халык. Алар үзләре дә бөтен яктан булдыклы. Шуңа күрә инде киләчәктә дә аларга исән-сау уңышлы эшләп, хыялларын, планнарын тормышка аштырып яшәргә насыйп булсын. Саба урман хуҗалыгының даны еракларга җитә. Аның үткәне дә һәм бүгенгесе дә кызыклы тарих. Легендар урманчы Нургали Миннахановның эш алымнары әле дә биредә нигез булып тора. Аның теләктәшлеге белән булдырылган һәр байлык, яңалык тагын да камилләштерелеп, урман эшендә куллануда, файдалануда. Бу турыда кунаклар фильмда карадылар. Экранда лесхозның үткәне, хәзергесе бар тулылыгы белән чагылыш таба.
50 ел урман тармагында хезмәт куйган Илгиз Зарипов әле дә эшен ташламый. Куйбышев урманнарында гади урманчыдан министр урынбасары дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Бүгенге көндә Казанда урман музеен ачып, аны таныту, байыту үстендә армый-талмый хезмәт куя. Лесхозның үсеше күз алдында, аны элекеге 75 елдагы лесхоз белән чагыштыра торган түгел бүгенге көндә. Шуңа күрә әле менә узган ел 3нче елда булдым. Буларны барсында күреп торам. Яңа ысуллары да күз алдында. Бүгенге көндә бу Россиядә гына түгел, Европада иң зур центрларның берсе. Инде мондый ысулда урман хуҗалыгын алып баручы лесхозлардан сабалар Россиядә бердән-бер дип тә әйтә алам бүгенге көндә. Дендра бакча елның теләсә кайсы фасылында гүзәл һәм күзләрне ял иттерә торган урын. Биредә җир шарының төрле кытгасыннан сирәк агачларны күрергә мөмкин. Ул даими яңаруда, баюда. Менә бүген дә Казан кунаклары биредә булуларының матур билгесе итеп үз агачларын утырттылар. Урман ветераннарының Саба урманында үз аллеясы булырга бик лаек ди Саба урман хуҗалыгы директоры Васил Гыйззатуллин да. Менә 1 октябрьдә бит гомумән республикасында илебездә булыша бит инде өлкәннәр көне билгеләнеп үтә. Менә шул тарафтан инде безнең бүген монда министерствода эшләгән министрлар, замминистрлар һәм инде отдел начальниклары, менә алар инде 30 кешегә якын килделәр. Алар инде гел бездән сорыйлар, менә сез ничек эшлисез? Без әйтәдер инде, менә безгә Нургали Михайлович безне ничек өйрәтеп калдырды. Аның традицияларын, күп төрле товарлар эшләү буенча, агачларны күбәйтеп утырту буенча эшлибез дип, менә алар инде чыннан да безгә бүген килделәр инде, менә безнең башкарган эшләребезгә кызыксынып карап йөриләр. Инде без уйлыйбыз, алар гомумән безнең башкарган эшләр белән канәгать булып китәрләр дип. Урман утырту эше безнең канга сеңгән ди элеккеге министр Әбүзәр Гаянов. Ул 1984 елдан алып 2001 елга кадәр республиканың урман хуҗалыгы тармагын җитәкли. Коллегалары белән Саба җирендә очрашу хатирәләрен тагын да яңарткан. Biz кабызган утлар якты яна дигән бер бар. Biz ут яндырмасак та һәр язында агач утыртабыз. Һәр көзендә алы карыйбыз, үскәнме, юкмы. Инде безнең үзебезнең буйны узып киткәч тагы бер тапкыр карыйбыз. Урманчының эше аның бик озак бара. Утыртудан аны кискәнгә хәтле төрле тукым агач тукымнарының төрлечә ул 50 яшь, 60 та наратларны 80 яшь булгач кына куллана башлыйлар инде. Аларның һәр вакытта да алар требуют итәләр инде соответствующий уход и охрану, особенно от пожаров. Дендра бакчада агачлар, куаклар белән бергә төрле яшеллекләр дә күпләп үстерелә. Һәм соңгы елларның казанышы аларны җыеп, киптереп, чәй дә әзерләп сата башлаганнар. Өлкәннәр аларны әзерләү, киптерү, төргәкләү кебек эш барышын бик кызыксынып күзәттеләр. Саба урманчылары һәр вакыт яңалыкка омтылып яшәүләре белән макталдылар ди элеккеге министр Зөфәр Абдуллин. Бүген менә бергә эшләгән иптәшләр белән, җитәкчеләр белән очрашу инде үзе бер күңелле мизгелләр белән санала инде. Беренчедән монда мин Сабада эшләгән чорда урман хуҗалыгында министрлыкта эшләгән иптәшләр бар. Министр Әбүзәр Гаянов бар менә. Аның ярдәмчеләре бар монда бүген көнне килделәр. Алар белән миңа очрашу бик тәэсирле, күңелле булды инде. Әйтергә кирәк. Аннан соң бит менә нәрсәдә булса, нинди дә хезмәткә бәя бирү өчен аны нинди чор белән чагыштырып карарга кирәк. Әйткәнемчә, менә мин 70нче елларда Саба лесхозында эшләгән чор белән инде хәзерге вакытны чагыштырып карыйм, аның ничек торышын, нинди үзгәрешләр булды. Дөрес, дөньяда күп әйбер үзгәрде. Күп нәрсәләр инде урман хуҗалыгында түгел, төрле тармакта үзгәрешләр, алга китешләр бар. Но урман хуҗалыгы шундыйрак, дип әйтергә кирәк, хуҗалык. Анда
әйберне тиз генә үзгәртеп булмый, чөнки ул менә агачның үсеше белән бәйләнгән. Агачны утыртасың, ул ничәмә еллар үсәргә тиеш була. 100 елдан, 120 елдан соң гына үзенең хезмәт җимешләрен күрергә мөмкин, продукциясын күрергә мөмкин. Шуңа күрә бу әйтергә кирәк, урман хуҗалыгы башка төрле тармак. Ну, башка тармаклар белән чагыштырганда урман хуҗалыгы электә инде ничек дип әйтим инде аңа игътибар әзрәк кимрәк иде дәүләт тарафыннан. Теге поставочный принциплар аны финансирование булды. Ну, хәзер дә ул хәлдә теге бик урман хуҗалыгына күп күләмдә акчалар бүленеп бирми. Ну, шулай булса да урман хуҗалыгы һаман да алга таба бара, үзгәрешләр бар. Менә Саба җирлегендә дә күрәбез күп үзгәрешләр. Беренчедән инде хәзер агач эшкәртү буенча күп нәрсә үзгәрде, яңа технологиялар кирде. Бу инде шатлыклы әйбер. Ну, Сабага күп җирдә кирде. Аннан соң менә урман үстерү мәсьәләсендә менә монда әйтергә кирәк, бу Татарстан күләмендә бердәнбер оешма урман хуҗалыгы дип әйтергә кирәк, андый әле безнең юк. Россия күләмендә дә алар беренче генә саны санаулы гына. Менә бу селекция буенча мәсьәләләрдә аларда иң алдынгылардан булып бу эшне башладылар. Бу кирәкле әйбер дип әйтергә кирәк инде. Менә чөнки урман хуҗалыгында менә бу агач үстерү бик күп хезмәт сорый торган әйбер. Шуңа күрә аны мөмкин хәтле үзгәртергә кирәк инде, чыгымнарын киметергә кирәк. Менә бу өлкәдә алар бик уңышлы гына эшләп киләләр һәм башкаларга да үрнәк булып үзләренең хезмәтләрен күрсәтә алалар дип әйтәсем килә. Урманнар безнең сәламәт киләчәк. Алар шаулап үссә, табигать яши. Кеше факторы бу бергәлектә иң мөһим рольне уйный. Менә шуңа да лаеклы урманчыларның лаеклы дәвамчылары да булырга тиеш. Урманчы ветераннар Саба җирендә бу эшне күреп, сөенеп киттеләр. Ә хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез. Узган атна ахырында районыбызга эш сәфәре белән Татарстан Республикасы волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин килде. Максаты Татарстан Республикасы волейбол федерациясе президенты кубогына үтүче 6-нчы финал уеннарының барышын күзәтү һәм президиум утырышында катнашу иде. Чираттагы сюжет Саба Арена спорт үзәгеннән әзерләнде. Татарстан Республикасы волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшинны спортчылар көчле алкышлар белән сәламләде. Әлеге уен елдан-ел популярлаша. Быел бу ярышларда мәсәлән 80 команда катнашкан. Оештыручылар уеннарның уздырылу урыныннан да канәгать. Без инде 2 ел элек шундый фикергә килдек. Менә шушы финалларны районнардан, авыллардан үткән соревнованияларның менә шушы волейбол уеннарын һәрбер районда аерым үткәрәбез. Быел Сабада, былтыр Арчада булдык, аңа хәтле Әлмәттә булдык. Нигә шулай фикергә килдек? Шундый тәкъдим булды безгә район җитәкчеләреннән. Менә шушындай финаллар булганда халык та җыела, үзебез дә әзерләнәбез. Волейбол белән шөгыльләнүче саны да арта. Безнең максат шул. Волейбол белән катнашучы санын арттырырга, кызыксындырырга һәм балаларыбызны физик яктан сәламәт булып, урамнан алып аларны менә шулай итеп оештырырга, тәрбияләргә. Сабаларга бик зур рәхмәт. Биредә финалга чыккан иң көчле Татнефть, Татэнерго, Газпром, Трансгаз Казан, Татхимфарм препараты акционерлык җәмгыятьләре, муниципаль берәмлекләрдән Саба, Буа, Алексеевск, Сорман районы командалары. Һәрберсенең җиңүгә теләге көчле. Район башлыгы Рәис Миннаханов үзебезнекеләр өчен дә борчылу барлыгын яшермәй. Бөтен ярышчыларга, аларга исәнлек саулык беренчедән һәм нәтиҗәле. Алар да инде безгә караганда күбрәк борчыладыр. Аларга җиңел түгел үзебезнең менә шушы Сабада узуы бер яктан ничектер теге дом помогает дип әйтә. Мин уйлыйм, өйдә ответственность күбрәк, борчылу күбрәк. Ул бит теге нервы дигән әйбер ул бар инде, аны өчен беренче булмый. Беренче куеп булмый. Шуның өчен аларга уңышлар, мин уйлыйм, алар моңарчы сынатмалар киләчәктә шулай булыр. Ул акты урын алсаң да ул урын аңарчы барып җитәргә кирәк.
Тантаналы ачылышта Фәрит Мөхәммәтшин Саба арена үзәге директоры Артур Бахмановка оештыру эшләре өчен рәхмәт белдереп волейбол туплары комплекты тапшырды. Аннан соң волейбол федерациясе президиумының күчмә утырышы уздырылды. Анда сүз мәктәп волейбол лигасын оештыру хакында барды. Уеннарда 43 муниципаль берәмлектән 678 мәктәп катнашырга теләк белдергән. Мәктәп эчендәге этабы быел ноябрь-декабрь айларында, муниципаль этап 2020 елның гыйнвар-февраль айларында үтәчәк. Фәрит Мөхәммәтшин масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләреннән дә бу теманы мөмкин кадәр күбрәк яктыртуларын сорады. Утырышта волейбол федерациясының рәхмәт хаты районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, волейбол буенча тренер Илназ Хөснетдинов, Шәмәрдәннең яшьләр үзәге җитәкчесе Динар Маканов һәм Саба командасы волейболчысы Руслан Шәрәфиевка тапшырылды. Не знаю, волейбол играю не так давно, с 2005 годов буквально. Здесь я получаю именно те эмоции, которых я не могу получить в других местах, скажем так. Здесь мы раскрываемся, играем, забываем обо всем, когда находимся в зале, на игре. И хочется каждым днем еще играть, все больше, тренироваться. А когда выигрываешь, это уже совсем другая эйфория, другие моменты. Һәр команда үзенчә көчле. Сарман районыннан килгән егетләрдә төрле һөнәр ияләре. Аларның барысында волейбол уены берләштергән. Бүген иртән җыелып килдек. Команда 8 кеше, 7 бала һәм 1 кыз. Без бу ярышта менә монда кадәр финалга кадәр беренче тапкыр чыктык. Әле килгән югы. Вот уже килү белән дә безгә бик монда бик ошый. Организация әйбәт. И планнарда финалга чыгарга. Кубок өчен көрәш 5 сәгатьләп барды. Предприятие командалары арасында Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте беренче урынны яулады. Татнефть, Татэнерго командаларда призлы урынны алды. Муниципаль районнар төркемендә Буа районы командасы җиңүгә иреште. Азак әзерләндек. Күбесенчә безнең командада авыл майлары эштән соң җыелып, авыз бозавында ярышка әзерләнә торган майлар. Саба бик каты матур шәһәр. Дисәң дә була, зур, матур, чиста, әйбәт. Заллар, мондый заллар күргән юк игәле, бик әйбәт. Организация тоже бик бик югары урында организация. Менә кайларда эшлисез? Үзем мин Буа электр шелтәләрендә эшлим. 2018 елда Орчада узган ярышларда кубокны откан безнең Саба командасы 2нче урынны алды, 3нче урында Сарман командасы. Сәламәт тормыш алып бару девизын алга куеп яшәүчеләр узган атнада бердәм булып йөгерү ярышында катнашты. Илебездә бөтен Россия йөгерү көне булып үтте. Чарадан сабалылар да читтә калмады. Милләтләр кроссы дип аталучы бу бәйге Россиядә инде 15нче елын уздырыла. Аның төп максаты сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Шулай ук зур һәм күп милләтле илебез халкын берләштерүче зур вакыйгада катнаштыру, аралаштыру, дус һәм тату яшәүгә этәрү. Мондый күңелле чарада районыбызда гомер итүчеләр дә бик теләп катнаша һәм аны бәйрәм буларак кабул итә. Милләтләр кроссы бәйгесе Ямдә Саба яр буенда оештырылды. Монда барлык оешма, предприятиеләрдә эшләүчеләр, укучылар, укытучылар, җитәкчеләр һәм теләге булган һәркем көч сынашты. Ярышларны ачу тантанасында Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов үзенең теләкләрен ирештерде. Хөрмәтле Сабалылар, хөрмәтле райондашлар, безнең инде менә сентябрь аенның 3нче субботасында һәр елны традицион рәвештә шушындай кросс нация үткәрәбез. Инде бөтенегезне дә беренчедән рәхмәтләремне белдерәсем килә шәхсән үзем исемнән, Саба муниципаль район башлыгы Раис Нургалиев исеменнән наматурны әйттереп шулай җыелып килгән өчен инде менә күбегездә монда семьяларыгыз белән киләсез. Сезгә аның өчен бик зур рәхмәт. Хәзер инде шабулга килгәндә инде бөтен мөмкинчелекләр туган, бөтен спорт мәйданчыклары эшли. Менә шулай иттереп, матурны әйттереп, гел бердәм булып, спорт мәйданчыкларында очрашып, безгә матурны яшәргә язсам. Бөтенегезгә дә, барчагызга да исәнлек, саулык, Алла бирсә әйбәт стартлар, уңышлы финишлар теләп калам. Һәрберегез үзегезнең сәламәтлегегезне белеп, тиешле рәвештә шушы дистанцияларга барырсыз дип ышанам калам инде.
Традиция буенча масса күләм йөгерүне балалар бакчаларына йөрүче сабыйлар башлап җибәрде. Балалар 200 метр дистанциягә чапты. Кечкенәләрне дә йөгерүдә катнаштыруның төп асылы балаларны кече яшьтән үк сәламәт итеп үстерү, аларда спортка мәхәббәт уяту. Җиңәм дип чын күңелдән катнашучылар да нәкъ менә алар. Шундый ил күләм бәйгедә катнашкан сабыйларның һәркайсы бүләкле дә булды. Сабыйлардан соң йөгерешне мәктәп укучылары дәвам итте. 1-4 сыйныфта укучы кыз малайлар 500 метрга узышты. 5-8 сыйныфлар 1500, 9-11 сыйныф укучылары һәм аграр көллият студентлары 2500 метр ораны үтте. Кызлар да, егетләр дә җиңү максаты белән килгән. Йөгерү белән махсус шөгыльләнүчеләр дә бар араларында. Әйтик, Сабина Хабированың исеме спорт ярышларында еш ишетелә. Бу юлы да үз яшендәгеләр арасында 2нче урынны яулады ул. Бүгенге ярышка мин бик һәйбәт күңел белән килдем. Яхшы басым килә. Шабыр алдыннан мин бик һәйбәт рәсемлек ясадым һәм йөгерергә бик Яратасың инде. Һәм әзер дип әйтәсең инде үзең. Менә бу спорт төре белән күптән шөгыльләнәсеңме? Гомумән син спортка ничек карыйсың, Сабина? Мин уже 1-нче класстан спортка йөрим. Яратам чаңгыны, бассейнга йөрергә һәм миңа ошый спорт йөрергә. Еш катнашасыңмы мондай ярышларда? Изна орта мәктәбе укучылары да ныклы әзерлек белән килгән иде. Бер юлы 3 укучы Самира Захидуллина, Илназ Яруллин һәм Салават Галиев һәр яшь үзенчәлегендә призлы урыннар алуга иреште. Без инде район күләмендә уздырылган һәрбер ярышка актив катнашырга тырышабыз инде. Әлбәттә инде мәктәптә үзебезнең кружоклар дәврендә, кружокларны алып барган дәврдә дип әйтик инде. Эшне шушыңа багышлап алып барырга тырышабыз. Йөгерү ярышларымы инде, гомумән алганда чаңгы ярышларымы, баскетбол, волейбол инде барысында актив катнашырга тырышабыз инде. Әлбәттә бөтенсенә дә результатка ирешеп булмый. Үзебезнең дөресен әйтергә кирәк, ныклы эш алып барган җиңел атлетика һәм чаңгы спортларында инде результатларыбыз бар. Әлбәттә безнең балалар үзебезнең мәктәп кысасында гына шөгыльләнеп калмыйлар. Менә монда инде безнең тренерлар кайтты бит инде чаңгы спорты буенча инде безнең балалар инде Таиф Илназның кружокларында йөриләр. Шулай ук мәктәптә инде көн дәвамында инде физкультура дәресләрендә дә шулай ук бу эшне алып барабыз инде. Менә егетләрегез, кызларыгыз урын алды. Менә үзегезнең тренер буларак күңелдә нинди хисләр, шатланасызмы алар өчен һәм үзегезнең менә шундый нәтиҗәле эш алып бара алганыгыз өчен дә шатланасызмы? Әлбәттә инде аларның финишка килеп керүләре үзе бер шатлык инде, исән-сау кузгалып, исән-сау шушы финишка килеп керүләре. Әлбәттә аларның призлы урыннарга лаек булуы, ул әлбәттә эш нәтиҗәседер дип уйлыйм мин. Һәрбер тренерның бу эш нәтиҗәсе инде ул. Сөенечле, әлбәттә инде мәктәпнең бит инде бер горурлыгы булып торалар алар. Безнең шушы спортсмен җегетләребез, кызларыбыз. Әлбәттә без шушы нәтиҗәне күрергә дип, шушындый ярышларга актив катнашырга дип киләбез инде. Алга таба стартка төрле оешмаларда хезмәт куючы ир-атлар, хатын-кызлар һәм теләге булган һәркем басты. Аларга бирелгән дистанция 2000 метр ярым тәшкил итте. Көн әйбәт булса да йөгереп бу кадәр ораны үтү әлбәттә җиңелләрдән түгел. Өстәвенә йөгерү юлы да каршылыклы. Тауга каршы менү үзе үк шактый көчне ала, әмма бәйгедән алган эмоцияләр бөтенләй икенче. Мондай спорт чараларына килгәндә мин гел ел дәврендә көтеп алам. Мин үзем велосипед спортын яратам, но йөгергәлемдә инде әллә нигә бер велосипед ярышлары йөгерү ярышлары тоже дип әйтергәм. Күп кеше менә ашкынып еллар буе көтеп ала аны, ул йөгерүне. И шундай бәйрәмчә настроение белән киләбез инде монда. Менә шуннан үзеңә нәрсә аласың син? Көч аласың, энергия аласыңмы менә шундай ярышларда? Көч, дәрт, ул үзең син монда үзең генә йөгермисең, кешеләр белән йөгерәсең, күп син общий ниндидер энергетика алып кайтып китәсең дип әйтәм. Атна буена, айлар буена җитәргә башланды энергетика. Район үзәгендә үткән милләтләр кроссының быелгы җиңүчеләре исемлегендә укучылар арасында Фаил Гарипов, Алия Галимҗанова, Илназ Яруллин, Сөмбел Биктахирова, Хайдар Гарифҗанов, Ләйсән Борханова, хатын-кызлар арасында Сирина Кабирова, ир-атлардан Руслан Миннегулов, хатын-кыз җитәкчеләр арасында Гөлчәчәк Хуҗина һәм ир-ат җитәкчеләрдән Азат Гатиятуллин урын алды. Алар пьедесталның беренче баскычында урнаштылар. Шул ук көнне милләтләр кроссы районыбызның авыл җирлекләрендә дә узды. Бу чарада барлыгы 5350-гә якын кеше катнашты. Иртәгә 28 сентябрь шимбә көнне Байлар сабасында һәм Шәмәрдәндә көзге ярминкәләр узачак. Барыгызны да анда катнашырга, сабалылар җитештергән товар продукцияләрне сатып алырга чакырып калабыз. Атна информацион программасы ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.